Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, bu can iyalarına yaxşı muamele kılırga kirek. İmra'a fi hirra secentuha hatta matet fedekhalet fiha nar la hiye at'amtuha ve la saqtaha iz habastuha ve la hiye teraktaha tekkule min haşaşil ardı. Bir hатын kızını da Allah subhanahu wa ta'ala azapqa tartadı. Nişek нәрсә өчен ди? Һәм җәһәннәмгә кертәди. Ни сәбәпле ди? Bir мәшене үтергәне өчен ди. Yani bir мәшене нишләткән була, bir бүлмәдә ябып тота торган була. Ашатмый, эчертмый, һәм шул сәбәпле теге мәше инде үлеп китә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтә, шушы азапка тарткан өчен шушы мәшене нишләткәне өчен, ашатмаганы өчен, тилмерткәне өчен нәрсә ди? Җәһәннәмгә кертте ди. Шуңа күрә менә бу җәмәгать бик мөһим, кешегә генә түгел. Карагыз, яси әгәр дә хайванга карата шундый мәрхәмәтлек күрсәтергә куша икән динебез, аларны рәнҗетмәскә, ашысы килә икән, ризык бирергә, аларга инде теге тәрбияви усул белән кыйнасаң да, сәнәк саплары сынганчы кыйнарга түгел. Шулай бит, тәрбияви усул белән инде бер-ике җиңелчә генә биреп алдың, әмма аны яралаганчы, шулай бит, анда сөяге сынганчы, яки анда теге ис калганчы буйны тыела.